Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Возрождение бистәсенә юллыйбыз. Буган үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Курмакаева Зөлфия Джиганшевна каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны уллары Тауфик, Радик, Рафик, киленнәре Эльмира һәм Динара, оныклары Амир, Милена, Эльзара, Радмила, яңа Терешка һәм Новоспасск бистәсеннән кодагыйлары кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Әниебез безнең, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын тоеп, туган йортыбызның яме булып яшә. Хәерле, тыныч көннәр, бетмәс куанышлар, саулык, сәламәтлек телибез сиңа. Озак яшә, мәңге картаюны белмә газиз әниебез. Нигезебезнең аклыгы, күңел кояшыбыз син. Барысы өчен дә сиңа Аллаһның рәхмәте яусын. Сабыр, кешелекле, олы җанлы кеше син. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткенлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Алга таба да безгә кирәк булып, терәк булып яшә дә яшә әле. Рәхмәт әнкәй, кеше иттең, үстердең син сөеп балаларыңны. Җил давылдан һәрчак саклый белдең, кызганмадың йөрәк назыңны. Якты тормыш безгә бүләк иткән өчен, җылы куеныңда гына йөрткән өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, мең рәхмәт. Авырлыклар аша сынауларны җиңеп, бирешмичә безне кеше иткән өчен. Дөреслекне күреп, ялганнарсыз, туры сүзле була белгән өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, мең рәхмәт. Гомер юлын ялгышмый үтәрлек, аң белемнәр, нык тәрбия биргән өчен. Шик тамчысыдай саф күңелле булган өчен, безгә һәр чак изге теләк теләп калган өчен. Рәхмәт сиңа әнкәй, мең рәхмәт. Мәшәкатькә тарсак, төпле киңәш биреп, дөрес юлдан безне алып барган өчен. Төн йокыларын алып сине уяткан өчен, борчуларга салып елатканым өчен. Кичер әнкәй, зинһар кичер мине. Авыр сүзләр әйтеп үпкәләткән булсам, тыңламаган булсак кайчак синең сүзне. Синсез әнкәй, без бит бер көн түгел, син булганда гына тыныч җаныбыз. Якты кояш булып мәңге яшә, мәңге бул син бездә янәшә. Кадерле кодагыебыз, шушы якты мизгелең белән кытлыйбыз. Син олы хәрефтән хатын кыз. Безнең балаларыбызны үз кызларың сыман кабул итеп, белмәгәннәрен өйрәтеп, белгәннәрен хуплап матур гомер итәсез. Безгә шундый акыллы кияүләр тәрбияләп биргәнең өчен рәхмәт. Безне дә шит итмичә, гел аралашып, ачык күңелле булып яшәвеңә дә шат без. Син безнең һәр вакыт булышырга ашкынып торучы, ярдәмчел кодагыебыз. Синең күңелең һәрберебезгә ачык. Син чын мәгънәсендә саф йөрәкле булдыклы хатын кыз. Киләчәктә дә шундый булып кал кадерлебез. Кодагыебызга 60 яшь ышанасы да килми. Үзе чибәр, үзе яшь, йөзләре нурлы, көләш. Компьютер хата җибәргән. 60 түгел, 30 яшь. Кадерлебез, һич тә күрмә, кайгы белмә, хәсрәт. Шатлан да син, көл дә син. Мәңге яшь булып торсын йөрәгең, картаюны белмәсен. 100гә хәтле яшә, хәтта 100 дә соңгы чик түгел. Җырдагыча, сиңа кыяш гомере тели күңел. Хөрмәтле Зөлфия Джиганшевна, юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Гомерләр, усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз. Хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Şatlığa күмелеп Tağın da Fəriştəgə Tüm güzel zat Bizning üçün Gururlu Sıqlandıra Barımızı Sində bulğan Sabırlıq Diləklərinin Motorların Ataq sina Yollayız Ulu hürmet Hissi bilən Əniyim seni zorlayız Diləklərinin Motorların Ataq sina Yollayız Ulu hürmet Hissi bilən Əniyim seni zorlayız Bulgan diktadirli Sin bizga Parlı jırlı ömürlerde Jiçi əniyim sin yüzge Jubileyim Mine bugün Uzan küpme Ömürler Uzada küpme ömürler Yuvalmagan